Исәнмесез, хөрмәтле тамашачылар. Яңа гасыр каналында Ком сәгате тапшыруның чираттагы чыгарылышы. Бүген студиябызның кунагы Татарстанның атказанган табибы, Татарстанның фән һәм техника өлкәсендә дәүләт премиясе лауреаты, медицина фәннәре кандидаты, Республика клиник хастаханәсенең баш табибы Рафаэль Шавалиев. Рафаэль Сенаевич, исәнмесез? Исәнмесез. Рафаэль Сенаевич, әңгәмәне шуннан башлыйк әле. Менә элегрәк авыл җирлекләрендә гадәттә медицина институтына укырга баручылар бармак белән генә санарлык иде. Хәзер ничектер әйтә алмыйм. Менә авыл егетләре һәм кызлары гадәттә инде безнең җир эше белән бәйле төзелеш, мәгариф юнәлешендәге һөнәрләрне үз иттеләр. Менә сезнең ак халатлы табиб булу теләге ул балачак хыялы идеме? Кемдер киңәш бирдеме? Әллә инде сезнең гаилә даирәсендә ниндидер үрнәкләр бар идеме? Кыскасы, ничек итеп сез менә шушы һөнәргә килдегез? Рәхмәт, сорау ул ике бүлектән тора. Беренчедән, мин әйтә алам, безнең хастаханәдә, РКБда бик күп авылдан чыккан, авылда үскән кешеләр эшли. Алар бик матур татарча сөйләшәләр. Авылдан һәрбер кеше бит үз мәнфәгате белән килә. Аның төптән бик җентекләп соры белү кирәк. Шуңа да менә шул авылдан чыккан булачак табиблар, алар бик талантлы, алар үзләренең миссия дип әйтәбез, аңлыйлар, шуны үзләре бәяләп, үзләренең тормышларын оештыралар. Мин дә шулар санына керәм, мин дә әйтә алыр идем бүгенге көндә авылдагы медицинаны да белеп, шәһәрдәге медицинаны да белеп, кайдан инде хезмәт кирәк, медицина хезмәте кирәк, сыйфатлы медицина хезмәте кирәк. Аны белгән кеше генә медицина университетына укырга керергә ниятли ала. Инде медицинада укыганда анда барыбыз да тигез белем алабыз. Шәһәрдән булган, авылдан булган, алар бер-берсе белән дус булып, бөтен кирәкле компетенцияларны алып, табиб булып чыгалар. Менә бүгенге көндә әйтә алабыз, мин карыйм, мин үзем комиссияда катнашам. Безнең бетерүче иртәгә булачак табиблар, алар бик укымышлы, бик акыллы, аларны белеп тә булмый. Авылданмы, шәһәрдәнме, алар аермасы юк, алар бөтенсе дә бик матур, бик мөлаем профессиягә омтылалар. Мин инде әйтер идем, алар барсы да яхшы табиблар булырга тиешләр. Үзегезнең менә бу һөнәргә килү, шуннан да ул яшьлектән, балачактан хыялланган идеме, ничек килеп чыкты ул менә? Ничек сайладыгыз? Аның бик ул бит булай гына әйтеп булмый. Аның әтиянинең нияте дә бар иде. Аннары бик якын кешем авырган иде. Мин мәктәптә укыганда, аннары инде мәктәптә минем укытучыларым бик яхшы белем бирделәр химия, биология буенча. Мин инде аларга бик хөрмәтле, бик рәхмәтле. Менә шулардан балачаганың үзенең нияте оеша, ул әкренләп үзе барырга тиеш. Минем бер генә сүзем бар, әтияни балага син шунда бар дип әйтергә тиеш түгел. Чөнки медицинага килер өчен йөрәктә булган энергия белән барырга кирәк, мәктәптән үк. Шуңа да мин әйтер идем, менә шушы булган бөтен тормыштагы бөтен мизгелләр, алар барсы да сиңа энергия белән сине юнәлтерә, инде син бу тормышта үзеңнең урынны табырга тиеш. Кешегә кирәкле булырга тиеш, менә шуның белән яшәргә тиеш дип мин уйлыйм. Минем фикерем шул. Республика клиник хастаханәсе моннан, ялгышмасам, 2 ел элек цифрлы клиника дигән халыкара статус алды, шулай бит. Димәк, бу инде табиблар электрон медицина карталарына күчәләр, идарә итү системасы электронлаштырыла, цифрлаштырыла. Менә һәрбер яңалык ул бит башта авыр кабул ителә. Нинди генә яхшы булмасын, кеше инде күниккән эшеннән, күниккән хәрәкәтеннән ничектер авырсыныбрак аерыла. Менә
бу идея беренчедән, бу менә бу форматка күчү, яңа форматка күчү ул ничек барлыкка килде? Әйтергә кирәк, бу бит Россиядә беренчеләрдән булып, менә безнең республика клиник хастаханәсе шундый системага күчә. Шулай бит. Сез үзегез һәм шәхсән клиникада эшләүчеләр ничек кабул иттеләр моны? Ничек ияләштеләр бу системага? Аның бөтен идеясы безнең рейска Рустам Нургалиевич Минихановка бара. Беренчедән ул елны безнең цифрлаштыру елы иде. Инде аның куйган безгә бурыч халыкка кирәкле социаль оешмада, социаль учреждениедә цифрлаштыру мөмкинлекләре туйдырга дигән бурыч куелган иде. Без ул бурычка барыбыз да әзерләндек. Инде безнең рәис белән безгә бирелгән шул бурыч менә шул проектка килеп ул ашырылды. Дөресен генә әйткәндә, мин аның шундый нәтиҗә бирүен бик күп кеше көтмәгән иде дә. Инде бүгенге көндә бер аның бит бурыч белән ишә таләп тә булырга тиеш. Таләп шулай куелган иде безгә. Без цифровой инструментлар кертәбез икән. Сез табырга тиеш халыкара стандарт. Менә шул стандартларга туры килергә тиеш. Без белергә тиеш. Чөнки төрлечә цифровой развитие алырга була. Менә шушы талапларны без бүгенге көндә мөмкинлекләргә әйләндердек дип әйтүем була. Дөресен генә әйткәндә, ул безнең өчен бик күп мөмкинлекләр бирде. Беренче мөмкинлек ул һәрбер авыруның куркынычсызлыгы. Һәрбер кеше авыру кеше бит. Аның авырта, аның эше авырта, башы авырта, аның гызыры бар. Аны тиз кабул итәргә кирәк. Менә бу цифровой технологиялар, алар 2-3 тапкыр тизләтә эшне, табибның эшен. Аннары һәрбер урында, һәрбер табибның күп мәгълүмат бар. Ул мәгълүматны ул үзе карый. Аңа бирелә тагын башка консилиум мөмкинлекләре. Бөтен кеше шушы системада эшләгәч, син бер юлы бик күп эшләрне ашырасың. Инде нәтиҗәсе менә шул сыйфатлы, тиз медицина хезмәте күрсәтү, инде информацион система булгач бик күп бер онытылмый да, бөтенләй бер истә тотарга мөмкин. Аңа бар үзенең дару буенча кирәкле подсказкалары, аның бар операцияларны ничек иттереп, дөрес иттереп оештырырга, һәрберсенә үзенең информацион система ярдәме бирә. Шуның белән бу безгә бүгенге көндә безнең больницада барлык урыннарда да, без эш урыннарында, барлык безнең процессларда да цифровой менә шушы мөмкинлекләрне без тудырырга тырышабыз. Менә идарә итү системасы да җайлаша, табибларга эшләү мөмкинлекләре дә арта. Шул ук вакытта менә авыруларга медицина ярдәме күрсәтүдә сыйфат дәрәҗәсенә этәргеч ясыймы, сыйфатның үсешенә китерәме менә бу яңалык? Без әйтәбез, бүгенге көндә сыйфат һәрбер кешегә үзенчә. Чөнки һәрбер кеше сыйфатлы медицина алырга тели. Аның омтылышы тиз, минималь үзенең операциялар белән авыртусыз дәва алырга. Менә шушы чиракта цифровой технологиялар, табибларның профессиональ булулары, аннары булган кирәкле процесслар оештыру, бөтенсе комплекста сыйфатны бирә. Кеше үзе генә цифровой технология булмыйча, или үзенең кирәкле җиһазлары булмыйча эшли алмый. Икенче караганда бөтен җиһазлар булып, белеме булмаса, сыйфат булмый. Бөтенесе бергә булырга тиеш. Менә шушы
таләп куелган Рустам Нургалиевичтан сезгә без бирәбез кирәкле җиһазлар, сезгә бирәбез цифровой мөмкинлекләр, ә сез укып, бөтен кирәкле белемнәрне алып, үзегездә системаны сыйфатлы итеп оештырырга тиеш. Бурыч куелган, без шуны үтибез. Білуімше, мына бу халыкара стандартның штаб-квартирасы, штаб-фатиры дип әйтик инде, бу чиракта Америка Кушма Штатларында, Чикагода без инде күрәбез, бүгенге көндә дөнья тутыраклы түгел. Әлдән әле безнең санкциялар белән куркыталар һәм санкциялар кертәләр, шул ук вакытта Америка Кушма Штатларында андый-мондый хәл була калса, Республика клиник хастаханәсе ике кулсыз калмыймы? Ул аның тарихы шуннан. 62 ел элек шуннан башланган стандарт ул. Шул шәһәрдән, Чикаго шәһәреннән алар бөтен җир шарында булган яңалыкны туплап стандарт ясый. Алар бөтен булган мөмкинлекләрне бер стандартка күчерә. Бүгенге көндә 217 бүлек куелган ул зур стандартка. Без ай сайын аның өчен бирәбез менә шуңа төгәл булуга отчет. Җир шарында 2700 безнең шикелле хастаханәләр шушы системада эшлиләр. Россиядә 2 шушындый хастахана, берсе аның Министерство чрезвычайной ситуации системасында федераль центр, Никифоров исемендәге Петербургта менә сәламәтлек саклау министрлыгында без эшлибез. Инде санкцияларга караганда ул безгә ниндидер йогынты ясамый. Без бүгенге көндә беләбез, барлык безгә булган мөмкинлекләрнең дә бер авырлыгы юк. Инде үзебезнең үсеш буенча алдагы булган адымнар буенча анда инде уйларга туры килә, үзебездә дә кирәкле бөтен без эш рәвешен оештырырга тиеш. Бүгенге көндә Россия Федерациясе сәламәтлек саклау министрлыгы үзе хәзер бу проектны алып бара. Бүгенге көндә бар стандарт, национальный стандарт качества и безопасности. Ягъни бу үзебезнеке инде. Үзебезнеке, Россияныкы. Без алдыңгы регион, республикада хәзер инде бу стандартлар 6 хастаханәдә кергән. Безнең клиникалар беренчеләрдән булып бу проектта оешты. Инде безнең хыял менә сәламәтлек саклау министрлыгы буенча, безнең Марсель Мансурович Миннуллин министр сүзе буенча, без инде 26 елга барлык хастаханәләрдә дә бу стандартны кертеп бетерергә тиешбез. Безнең шундый бурыч куелган. Республика клиник хастаханәсе, Татарстанның сәламәтлек саклау министрлыгы һәм Казан медицина академиясе бүгенге көндә баш табибларны резервын булдыру өстендә эшли, шулай бит. 30 баш табиб булдырырга республикада әзерләргә. Менә моның максаты нидән гыйбарәт һәм менә бу әзерләнгән резервтагы белгечләр дип әйтик инде, җитәкчеләр, баш табиблар, алар барысы да инде баш табиб булып эшләп китәчәк дигән сүзме? Сез бик шундый сорау бирәсез. Бүгенге көндә бар кеше дә баш табиб булып эшләп китә алмый. Баш табиб булыр өчен бик зур остазлык мәктәбе үтәргә кирәк. Мин бик рәхмәтле үземнең остазларга. Инде кайсы бер кешегә ул 1 ел, 2 ел, кайсы бер кешегә 5 ел. Остазлык мәктәбе рәвешләре оештыру менә безнең бурыч хәзер бүгенге көндә. Без инде күрәбез, бик күп очраклар, ул кайбер кешенең үзенчә мөмкинлеге булган, ул баш табиб булган, остаз мәктәбе үтмәгән. Менә без хәзер менә шушы мөмкинлекләрне булдырабыз. Сез әйтәсез, менә резерв дип, ул безнең өчен куркынычсызлык рәвешләре оештырылган медицина специалистлары әзерләү. Без инде беләбез, һәрбер кешегә кыйммәтлек ценность дип атала. Ул куркынычсыз медицина хезмәте, ул
эшләгән кешегә дә кирәк, авырган кешегә дә кирәк, һәрбер кешегә дә кирәк. Шулай булгач, ул иң төп кыйммәтлекләрнең берсе. Без инде шуңа карата менә шушы программа киләнде, 600 кеше безнең җыелды. Без менә 5 этап белән барабыз, баскычлар безнең бар. Бүген көндә менә безнең 300 кеше хәзер бетерә, аннары алардан 150 кеше кала, аннары 75, ана шулар 75тән 30 кеше. Алар инде үзләренең командаларын оештырырга мөмкинлекләр алачаклар. Башта бу буламы юкмы, аның үзеннән тора. Инде аларның булган менә шу остазлык мәктәбе аларга үзләренә кирәкле мөмкинлекләрне, үзләренең булган бергә укыган, бергә эшләгән кешеләр белән бергәләп, алар үзләренә бурыч ала белергә тиеш. Без аны әйтәбез профессиональная ответственность. Ул бурычны кайсыдыр районда, кайсыдыр шәһәрдә ирешергә кирәк. Һәрбер районда профилактика эшләре, диспансеризация, онкология эшләре. Менә шушы барлык эшләргә дә тотып җиңсезганып эшләүче командалар кирәк. Менә шушы командаларны без әзерлибез. Тормышта була торган әйбер, җитәкче урыннарга бездә инде кемнәрне куясын хәл итү, ул югары эшелоннарда, югары комитетларда да хәл ителә. Менә шушы резервта булган, әйтик инде, баш табиблар дип әйтик, булачак дип әйтик инде. Алар ни дәрәҗәдә шушы вазифага керешә алалар? Ягъни югарыда республиканың иң югары даирәсендә аларны аңлап шушы постларга кую мөмкинлеген алар ни дәрәҗәдә аңлый? Дөресен әйткәндә, бүгенге көндә медицинада шараклы кеше юк. Аларны бик күп безнең булган менә бу чорлар, ковид чорлары жуып бетерде. Калдылар үзләренең профессиясына гашык тугры кешеләр. Шулар арасында күп менә мин эшләр идем дигән. Мин барыр идем. Менә мин әйтеп китүемчә, аларга мөмкинлекләрне остазлык мәктәбе белән без бүгенгә оештырсак, алар инде иртәгә без бу эшне эшләячәкбез дип эшләргә тиешләр булдыра алсалар, без аңа бик риза, без аларны һәр вакытта да мондай чиракта хуплыйбыз, ярдәм итәбез. Бүген көндә Сәламәтлек министрлыгы бик күп юнәлештә яңа сулар куллана. Менә берсе шуның, менә шушы безнең программа. Рафаэль Фернандович, сез ординатураны онкология белгечлеге буенча тәмамладыгыз, шулай бит? Казан онкология диспансерында табиб-онколог булып эшләдегез. Әлеге юнәлеш ул сезгә аеруча таныш, сез аны төптән беләсез. Әйтегез әле, менә бу юнәлештә, бу давалау, бу ширдән давалау юнәлешендә без ни дәрәҗәдә инде алга китә алдык? Гадәттә менә безнең күбрәк чит илләргә дә чыгу мисаллары бар иде. Операцияларга, давалануларга, алар кимедеме, арттымы, ниндидер менә статистика бармы, юкмы? Без аңларга тиеш. Күпме озаграк без яшибез. Шул хәтле безнең онкология авырулары күбрәк очраячак. Чөнки ул картлык, организмның, клетканың үз күзәнәкнең картаюы китереп чыгарырга мөмкин. Шуңа күрә без әзер булырга тиеш. Төрле онкологик авыруларны күрергә. Дөресен әйтәм, бүгенге көндә ул бик күп локализация дип атала инде, һәрбер онкологик, һәрбер органның үзенең онкологик чире бар. Алар хәзер хроник процесска күчеп бара. Бик күп без мөһим бирәбез профилактика. Һәрбер кеше үзенә яшәү рәвеше итеп диспансеризация куярга тиеш. Һәрбер кеше үзенең яшәү рәвеше итеп шама белән генә ашау, үзенең физик актив булуын куярга тиеш. Шул чагында организм үз функцияларын үтәсә, организмның патологик дип атала башка рольдә активность бирүе кими. Онкология
бит бу дөрес түгел активность дигән сүз. Дөрес түгел күзәнәкләрнең дөрес түгел бүленүе. Менә шушыны бетерер өчен сәламәт яшәү, сәламәт рәвешле булу, позитив яшәү, һәр вакытта да бер-береңнең хәлен белеп, ярдәм итеп яшәү, ул косвенно шулай каралган. Бу бер өлеш. Икенче өлеш, бүгенге көндә бик күп технологиялар, алар химиотерапия буенча, нара трансплантация буенча, онкологик чирләрдә кулланыла. Мин әйтер идем, 10 ел элек авыруны җиңеп булмаса, бүгенге көндә бу авыруны без җиңәбез. 15 ел элек ул кешегә тәкъдим итә алмаган мөмкинлекләрне бүгенге көндә без көн сайын эшлибез. Дөнья үзгәреп тора. Көн сайын без күрәбез, һәрбер өлештә мөмкинлекләр бар. Онкология барыбер кимемәячәк. Онкология барыбер күбәячәк, чөнки без узаграк яшәргә тырышабыз. Узаграк яшәгән сайын, көн сайын без үзебездә барыбер ул сорауларны куярга тиеш. Икенче караганда, һәрбер табиб, участковый табиб, терапевт, хирург онкологияга карата үзенең карашын куярга тиеш. То есть шундый термин бар. Онконастороженность. Һәрбер урында нинди очракта да кеше авыру табиб белән күршә икән, алар онконастороженность буенча үтәргә тиеш, призма, шундый булырга тиеш. Баш әйләндеме, карарга кирәк. Юк микән анемия, юк микән кешенең кайдадыр шеше үсеп үтми микән, эче авыртып алган, юк микән, биле авырткан. Анда юк микән берәр үзгәреш, позвонокта онкологик үзгәреш. Менә шушы настороженность безгә бар җиргә дә керергә тиеш. Ул кагыла дәүләт медицинасына да, ул кагыла түләүле медицинага да, частный бар җирдә дә без менә шушы сорауны үзебезгә куярга тиеш, табиб та куярга тиеш. Кеше, яшәүче кеше үзе дә үзенә куярга тиеш. Шул чагында без ул иртәрәк диагноз куя алсак, беренче, икенче стадияда, без яшибез. Безнең алга тормыш уже начар булмый. Ә инде 3-нче, 4-нче стадияда калабыз икән, анда яшәү тормышы ул уже прогноз буенча кимгән. Без инде менә ишетеп яшибез, чит ил медицинасы ул могҗизалар тудыра икән дип тә сөйләр. Кемдер аны барып үз күзләре белән күргән, инанган кешеләр дә булгандыр. Дөнья масштабында караганда, әйтик, мәсәлән, Россия масштабында безнең медицина, Россия медицинасы, Татарстан медицинасы ул нинди югарылыкта дип әйтә алабыз. Менә сез бит инде чит илләргә дә йөрисез, башка ил табиблары белән дә аралашасыз, тәҗрибә уртаклашасыз. Менә чагыштырып караганда без нинди күрсәткечтәбез? Ковид чоры күрсәтте. Ничек тәртипле команда белән давалап була. Кайсы бер чит илдә шәһәрләре белән үлделәр. Без аны күрдек. Бүгенге көндә безнең медицина системасы ул тәртипле куелган. Бездә бар системада участок бар. Участокта бар бөтен кирәкле таләпләр профилактика буенча, онкология буенча, ашыгыч ярдәм буенча. Бу мөмкинлекләр бик күп илдә юк. Шуннан карап әйткәндә, без инде бүгенге көндә бәхетле кешеләр, без 20 минутта үзебезнең ашыгыч ярдәмен кабул итә алабыз. Без инде беләбез кайда мине һәр вакыт кабул итәчәкләр. Безнең тәүлек буе, безнең больницада тәүлек буе эшли, күрше больницада эшли. Кайсы бер илләрдә андый мөмкинлекләр юк. Синең страховканы тикшерәләр, синең тикшерәләр башка мөмкинлекләрне. Инде технология буенча ул интернет булмаганда бик авыр иде. Хәзер интернет булгач, ярдәм булгач, без белемне бик тиз алабыз. Белем булса, аны җиһазы да була, мөмкинлекләр дә була. Шулай булгач, без бер тигез яшибез бүгенге көндә. Без белгән реабилитация, трансплантация, нейрохирургия, кардиохирургия мөмкинлекләре ул бар җирдә дә тигез хәзер. Без бит инде совет чоры балалары, совет чорында без бушлай медицина ярдәме алып үстек. Безнең инде ул конституциядә дә гарантияланган иде совет кешесенә медицина ярдәме бушлай булырга тиеш дигән. Әмма ләкин заманалар үзгәрә, бүген инде вазгыять башкачарак.
базар мөнәсәбәтләре дип әйтик, коммерция ул медицина тармагына да үтеп керде. Гомумән менә медицина тармагында коммерцияның булуына сез үзегез ничек карыйсыз? Безнең экономика ачык. Безнең экономикада барлык кешегә дә мөмкинлекләр тудырып була. Без инде күрәбез, коммерция медицинасы үзенең үсешен алып бара. Но алар бик төпле авыр очракларны алмыйлар үзләренә. Бүтән булган менә безнең Татарстандагы сорауларны, мәсьәләләрне, бурычларны карасаң, иң авыр авырулар ул бездә, Дәүләт учрежденияларында. Алар җиңелчә процессларны карыйлар, аларга мөмкин үзләренең булган әйтелә минималь риск белән булган хезмәт. Инде без бүгенге, мин үзем конкуренция булырга тиеш дип саныйм. Конкуренциясыз булмый. Ул дәүләт эшендә дә врачлар белергә тиеш, үзләренең бурычларын үтәргә тиеш. Безнең хастаханага килгәндә без барлык безгә куелган бурычларны безнең хөкүмәт исеменнән без үтибез. 100%-га үтибез. Инде коммерция медицинасында эшләүче табиблар, алар профессионал, аларның бик күбесе абруйлы, атаклы табиблар. Алар дәүләт медицинасына кайтырга мөмкинлекләре булырга тиеш дип уйласагыз, без аларны оештырабыз бүген. Без аларга риза, аларның күбесе бик уйламый кире кайтырга. Чөнки чынлап әйтәм, безнең авырулар, алар икенче уровень белән бәяләнә. Аларның авырлыгы менә шул мультидисциплинар медицина хезмәте. Бер генә табиб ярдәм итә алмый. Ул була икән онкология буенча, например, онколог, хирург, нейрохирург, физиолог. Алар барса да аны дәүләт медицинасы гына алып бара ала. Бүгенге көндә дәүләт медицинасы бик күп үзенә бурычлар куя, ул аларны үти. Ягъни шәхси клиникалар дип әйтик, түләүле клиникаларда ни дәрәҗәдә генә абруйлы табиблар эшләмәсә дә, катлаулы медицина ярдәме күрсәтүне алар үз исләренә ала алмыйлар. Аның өчен бик күп инвестиция кирәк. Инвестиция бар, безнең илдә бар берничә шундый коммерция буенча компаниялар, аларның миллиардлаган инвестиция, алар булса, алар бурычны үти ала. Чөнки без бит инде әйтәбез, ул яшәгән кешегә бушлай. Дәүләт өчен, сәламәтлек саклау министрлыгы өчен аның һәрбер хезмәт түләүле. Аны фонд ОМС бүтән кирәкле объемнарын планлаштырып, һәрбер хастаханәгә җиткерә. Шул булган бюджет белән без эшлибез, барлык кирәкле бурычларны үтибез. Кай вакытта шулай килеп чыга, дәүләт медицина учреждениесенә килә яшь белгеч, ул тәҗрибә туплый, ниндидер югарлыкка ирешә дә, бәлки матди ягына кызыксынып, бәлки акчаларга кызыксынып, ул шәхси клиникаларга да китеп барырга мөмкин. Менә мондый очраклар сезнең эштә күзәтеләме һәм яшь белгечләрне сез ничек үзегездә кызыксындырып тотып тора аласыз? Яшь белгечләрне кызыксындыру өчен аларга уңайлы культура оештырырга тиешбез. Корпоратив культура ул бик кирәкле рәвеш. Алар бүгенге көндә шуның белән үзләре сайлый. Алар яшь кешегә аңа бит бер караганда күп тә кирәкми. Икенче караганда алар бик тиз күчеп тә йөри. Аларның безнең шикелле менә бер җирдә эшлим, эшләячәкмен дип уйламыйлар алар. Инде безгә килгәндә, без инде үзебез остазлык мәктәбе оештырабыз.
Biz аны 3-нче курстан башлыйбыз. 3-нче курс студентлар бездә эшлиләр. Алар шәфкать туташлары булып эшлиләр, алар эшлиләр санитар булып. Аннары алар ординатурага керә барыбер эшлиләр. Үзләренең остазларын табалар. Шул остазлар белән бергәләп үзләренең фән алып баралар, статья язалар. Инде яңадан алар эшлиләр. Менә шушы бик күп многоступенчатый дибез система куелган, ул безнең больницада эшли. Шул моң белән без бергә бу очракта әйтә алабыз, һәрберсенә кирәкле, уңайлы рәвешләрне оештырырга тырышабыз. Рафаэль Фанач, менә сорыйм әле, сез бит инде медицина академиясында да укытасыз, шулай бит, яшьләр белән турыдан-туры элемтәдә дип әйтик, үсеп килүче буынны шушы һөнәрнең нигезләренә өйрәтәсез. Менә ниндирәк яшьләр килә бүген медицинага? Менә сез әйттегез, аларның эшкә бер омтылышы, әзерлеге булырга тиеш дип. Алар барсы шундыймы, әллә инде ниндидер менә табиб, аның теге исеме яңгыравыклы дип, шуңа кызыгып килүчеләр дә бармы? Кемнәр алар, яшьләр бүген? Хәзерге яшьләр укымышлы, алар берничә тел беләләр. Хәзерге яшьләр амбициоз, тиз үзләштерәләр. Аларның берничә юнәлешне бергә алып барулары да миңа бик ошый. Инде профессиональ яктан килгәндә, алар укырга омтылыш бик көчле аларда. Чөнки алар мәктәптә егә биреп, университетта алар тестлар биреп, төпле линейка булган белемне бик аз алалар. Инде хастаханәгә килгәч, практикага килгәч, монда линияга куела бар. Булган бөтен белемне алар менә шул матур иттереп куялар да, менә матур как сувенир ожерелье булган шикелле, алар менә шушы белемне үзләренә бер бусинкага җыялар. Менә шуннан күрәм, алар менә җыялганы бик тиз профессиональ була. Җыялмаса, җыялмаган, таралган булып кала, андылар инде табиб була алмый. Алар ничек укуны ташлап китәләрме, әллә инде укып бетереп нәрсә? Алар инде кайсысы кайда үзләренең тормыш юлын таба, кемдер китә фармацевтик компанияларга, кемдер бара башка юнәлештә. Инде табиб булып эшләүчеләр арасында менә мин очраклы яшь кешене күрмим. Алар инде барса да әзерлекле дип әйтәсез. Алар әзерлекле, алар инде барса да теләп эшлиләр. Чөнки бездә бит эшләү генә түгел, шул эшләгән өчен җавап бирергә дә кирәк. Ул җавап бирү остаз алдында гына түгел, закон алдында да. Һәрбер синең эшләгән эшең ул һәрбер кешегә китергә тиеш, китермәсә тиеш зыян, китергә тиеш файда гына. Һәр вакыт. Ялгышмаса, моннан 4 ел элек сез Россиядә гаилә үзәкләрен төзү тәкъдиме белән чыккан булгансыз. Менә бу идея ул каян барлыкка килде һәм ул ниндидер бер уңай җавап алындымы, юкмы, аның максаты нәрсәдән гыйбарәт иде? Сез күптәнге безнең бер проектны күптәнге тапкансыз. Ул федераль проект. Без аны Мәскәүдә дә үткәрдек. Ул проект белән хәзерге көндә бик күп безнең проектлар, алар шунда таптылар үзенең урынын. Сез күрәсез, без инде гаилә сәламәтлеген бүген көндә беренче урынга куярга тиеш профилактика буенча. Чөнки гаиләдә сәламәт әтияни булмаса, балалар сәламәт үсә алмый. Гаиләдә әтияни сәламәтлек үрнәген күрсәтмәсә, ул балалар укый алмый. Аларның укулары начар булса, безнең булачак буын җәмгыять укымышсыз булса, безгә бик авыр булачак яңадан. Шуңа без инде гаилә сәламәтлеген бүгенгә киң кырлы итеп алгансыз. Иң зур иттереп, иң зур бурыч иттереп куябыз үзебез өчен. Без инде аны беләбез, шушы юнәлештә барлык безнең сәламәт саклау системасы эшләгән. Шулай да бу планнар ничектер тормышка ашалдымы, юкмы?
Алар федераль проект без Бердәм Россия партиясе белән бергә эшләгән проект ул бүген көндә халык программасында үзенең урынын тапты. Халык программасы бүген көндә хәзер инде тормышка ашырыла, бергәләшеп без инде аны үзебезнең федераль проектларда күрәбез. Без инде берникадәр менә пандемиягә тукталып киттек, әйме? 2 елга якын без инде шушы пандемия шартларында яшәдек. Һәм әйтергә кирәк, тояктың иң авыр башы медицина тармагына, табибларга төште дип әйтергә була. Сезнең менә җитәкләгән хастаханәдә дә ковид госпитале эшләде, шулай бит. Әйтегез әле, менә бу пандемия медицина тармагына, табибларга дип әйтик беренче ятта, нинди сабак бирде? Нәрсәгә өйрәтте ул системаны? Һәрбер кешегә бирде шул эштәге менә фикер, син бер үзең түгел. Син зур команда, медицина гына түгел, бөтен җәмгыять, хөкүмәт барсы да безгә ярдәм итеп, без инде үзебез медицина ярдәмен үзебез генә булдыра алмаганны без аны беләдик. Ә инде ковид чорында менә безнең һәр көн булган бөтен мөмкинлекләрне, безнең хөкүмәт биргән мөмкинлекләрне без тормышка ашырып бик күп кешене исән калдырдык. Икенче сабак бар кешегә дә ярдәм итеп булмады. Аның безгә булган шул нәтиҗәсе без борыны чөеп йөрергә тиеш түгел. Безнең бик күп әле бурычлар. Без әле бар әйберне дә белмибез. Бик күп әйбер белмибез. Шуңа һәрбер проблема, һәрбер авыруга системалап, комплексно бар яктан карарга кирәк. Үзең генә эшләгән эш кенә түгел, менә аерым алган бүлектә генә. Профилактика, реабилитация, һәрбер булган коллегалар белән амбулаториядагы булган бөтен мөмкинлекләрне файдаланып, һәрбер кешенең мәнфәгатенә туры килерлек итеп эшли белергә кирәк. Менә шушы булган югары бурыч бүгенге көндә ковидтан соң килде. Без инде беләбез, бик күп укытырга кирәк, бик күп белергә кирәк. Бик күп кирәкле куркынычсыз рәвешләрне оештыру хәзер дәүләт уровенендә оеша. Ул менә безгә булган рәвештә, безгә килгән рәвеш, ул бездә булай да ул мөмкинлекләр бар. Ә менә шуларны авылда, һәрбер районда үткәрү, менә бу мобильный комплексларның эшләве, аннары һәрбер урында бит профессиональ кешене куя алмыйсың. Телемедицина буенча булган мөмкинлекләрне. Менә шушы мөмкинлекләр хәзер бик күп тормышка ашырыла. Менә ковидта алар безгә бик кирәк булдылар. Менә пандемия чорында без инде пандемиядан соң башкача яши башлаячакбыз. Пандемиядан соң безнең тормыш рәвеше үзгәрәчәк дигән фикерләрне еш ишетергә туры килде. Менә пандемия узды, үзгәрдекме соң дигән мин сорау куям да, миңа калса, ничектер барысы да үз урынына кире кайтты кебек. Оныттык кебек. Шулай түгелме? Җәмгыять, кешеләр менә, җәмгыять. Онытты кебек менә. Без инде кул биреп күрешмәс кебек идек пандемия чорында. Нидер дистанциялар саклау, анда җәмәгать урыннарында инде күрсәткечләр, алар барысы да юкка чыкты. Битлекләрне инде оныттык. Еш кул юу дигән әйбер шулай ук сирәкләнеп бара кебек шәхсән. Мин әйтер идем берничә сүз. Беренчедән, без барыбер сәнләмәдлеккә игътибарны күбәйттек. Һәрбер кеше барыбер уйлый, ничектер искә төшерә, ничек ковид булганын. Икенче сүз, ковид бер кайда китмәде ул. Калды ул. Үзгәреп калды. Кайсы бер кешедә без аны күрәбез. Иммунитет булмаган кешедә күрәбез.
аннары барыбер менә бу бездәге неврология, кардиология булда булган авыруларда менә шу үзгәрешләр барыбер бар. Ягъни ул кешедә хәзер башкача формада яши дип. Башкача формада яшәргә дә мөмкин. Башкача формада да яшәргә мөмкин. Өченчедән, без бүгенге көндә һәрбер үзебезнең булган мөмкинлекләрне шул артка карап, ковид чорын искә төшереп, тагы да дөрес иттереп үтәргә тиеш. Бу профилактика буенча. Чөнки ковид ул иң беренче кан юнәлешләрендә җәрәхәт биргән инфекция. Кан йөреше һәрбер кешегә, һәрбер органга, мозг, сөяк, бар җиргә кан китергә тиеш. Кан тамырының әз генә җәрәхәт булса, анда кан килми башласа, кан килми икән, безнең ми начар уйлый. Кан килми икән, безнең йөрәк начар интегә. Кан килми икән, бавыр авырый, бөер авырый. Кан килүе кирәк. Менә шушы ковидтан соң булган, без аны әйтәбез, углубленная диспансеризация ковидтан соң дип, менә шуларны үткәрү һәрбер кешегә дә кирәкле бүгенге көндә. Алар булмаса, без яңадан үзебезнең булган мөмкинлекләрне кабул итә алмаска мөмкинбез. Чөнки күрәбез, кайсы бер кеше, менә минем хәтерем начарланды ди. Карарга кирәк, табибка барырга кирәк. Нишләп хәтер начарланды? Нишләп синең анда мондай? Ул сорауларга җавапны һәрбер кеше үзе табырга тиеш. Ковидтан соң булырга мөмкин. Мин аңа әйтә алам. Башкача да мөмкин. Ковидтан соң булган менә шу җәрәхәтләрдән соң яңадан безнең үзебезнең яшәү рәвеше тагын да килеп өстәлә. Менә шушылары булмасын инде. Шуңа без бер-беребезне карап, бер-беребезне игътибарлы булып яшәү, Аллаһ Тәгалә биргән безгә яшәү рәвешен без инде бергә үткәргә тиешбез. Моннан 1 ел элек, ялгышмасам, Республика клиник хастаханәсендә трансплантология үзәген булдыру эше башланган иде. Инде анда менә сез бит инде бавыр бөерләрне моңарчыда күчереп утырттыгыз. Менә бу үзәк булганнан соң ашказаны асты бизе, хәтта йөрәк, үпкәләрне күчереп утырту мөмкинлек булачак дигән мәгълүмат бар. Менә бу үзәкнең торышы бүген ни хәлдә? Аның эшләнеше дип әйтик. Трансплантология технологиялары ул бүгенге тормыш и иртәгә. Киләчәк трансплантология белән бик без инде бәйләнгән. Киләчәк безгә кирәкле трансплантологик мөмкинлекләрне тудырырга тиеш. Безнең хөкүмәт аны аңлый, Рөстәм Нургалиевич, безнең рәис безгә бурыч куйды, без аның бурычы буенча хәзер бүгенге көндә проект алып барыла. Ул проект менә шу трансплантология үзәге булдыру. Инде бүгенге көндә без аңлыйбыз, безнең Татарстан Республикасы өчен генә түгел, ул табиблар бер урында, бер команда булып эшләргә тиеш. Аларга без мөмкинлекләр бирергә тиешбез. Менә шул бездә янда булган трансплантология технологиясе була алмаган регионнарның да мөмкинлекләрен булдырырга тиешбез. Без инде менә шушы өлештә хәзер Мөрсәл Мансурович Миннуллин министр сәламәтлек саклау министрлыгы белән берлектә менә шушы үзәкне безнең округка каралган иттереп зур статуста оешыр дип бүгенге көндә проект алып барабыз. Ягъни бу Идел буе регионында төп үзәкләрнең берсе булачак инде. Алла бирсә, без шулай уйлыйбыз. Менә мин санкциялар турында берникадәр искә төшердек, без сезнең системаның куркынычсызлыгы мәсьәләсендә. Бүген бит безнең заманча медицина, ул заманча җиһазларда, заманча технологияларга корылган заманча препаратлар һәм яшерен батырын түгел, ул җиһазларның күбесен без чит илләрдән сатып алдык. Менә бүген шул ук санкция шартларында медицина тармагы
менә шушы препаратлар, җиһазлар белән ни дәрәҗәдә кыенлыклар кичерәме ул, юкмы ул, һәм үзебезнең конкуренцияга алмаш безнең җиһазларыбыз Россиядә ни дәрәҗәдә алар ярдәмгә килә алачак? Бүгенге көндә безгә кирәкле барлык җиһазлар, барлык кирәкле дарулар ул бар. Сәламәтлек саклау министрлыгының аерым юнәлеше бар. Бу сорауда без инде бик күп җиһазлар хәзерге алыштырылырга мөмкин безнең Россиядә эшләнгән җиһазларга. Инде кайсы бер технологияларны бергә без оешабыз, башка мөмкинлекләр белән. Ягъни параллель импорт Бүгенге көндә без ябылмаган, безнең мөмкинлекләр бар, аларны куллана белү кирәк. Без инде пока безнең проблемалар бар, ансы проблемасыз булмый, но хәл ителә торган проблемалар. Һәр елны июнь аенда безнең Татарстанда шундый матур традиция бар, акчачаклар конкурсы үткәрелә. Табиблар арасында ел табибын ачыклыйлар. Әлеге конкурста ялгышмасам сезнең дә катнашканыгыз бар. Менә бу конкурс дип әйтгәндә сезнең өчен, сезнең коллектив өчен ул ни дәрәҗәдә әһәмияткә ия, аңа игътибар бирәсезме? Һәм сезнең табиблар анда ни дәрәҗәдә катнашалар? Безнең тормыш шул акчачаклар булган тарихтан тора. Без үзебез бик яратабыз бу бәйгене, инде горурланабыз. Безнең хастаханәдән бик күп табиблар да лауреат булган. Быел да безнең табиблар лауреат булырлар дибез. Инде мөмкинлектән файдаланып әйтер идем, һәрбер кешегә менә шундый сыйфатлы медицина хезмәте алыр мөмкинлекләр булсын. Анның ул мөмкинлекләрне оештырыр өчен профессиональ, белемле, укымышлы булган табиблар булсын. Инде ул табибларның булдыру өчен дәүләттә безнең бөтен кирәкле мөмкинлекләр дә бар. Акчачаклар бәйгесе шуларның берсе. Рәхмәт, инде сезне чынлап та менә бу һөнәри бәйрәмегез белән котлыйбыз. Сезне дә, сезнең коллективны да һәм барлык табибларны да. Иң мөһиме инде безгә авырга язмасын, сезгә азрак мөрәҗәгать итеп яшәргә язсын дигән теләктә калам. Бик зур рәхмәт сезгә. Амин. Бик зур рәхмәт сезгә.